Яңа елда күтәренке кәеф белән бәйрәмнәр каршы алуны дәвам итәбез. Бүгенге тапшыруның котлау сәламнәрен тулаем яңа Кулатка авылына юллыйбыз. Үзенең 60 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Сафа Тәүфик улы Юнусов каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бар якыннары бергә җыелып, безнең тапшыру аркылы котларга булганнар. Беренчеләрдән булып, үзенең җылы теләкләрен яраткан тормыш иптәше Гөлфия Рафиковна юллый. Сөекле тормыш иптәшем, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләремне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйм. Син минем өчен кадерлем өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанышларның иң олысы. Матурым, бердән-берем, яратканым, җан атканым. Төнге йокыларымнан, җан тынычлыгымнан мәхрүм итүчем. Яшәвемнең мәгънәсенә әйләнгән ягымлы кешем минем. Син бар, демәк мин яшим. Син йөргән урамнарда йөрим. Син сыкланган зәңгәр күккә, серле йолдызларга, ак карлы дөньяга мин дә сыкланам. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә ия кеше син. Тормышыңны һәм хезмәтеңне туган авылың белән бәйләп, хезмәтеңне тырышып башкарып, матур тормыш алып барасың. Янәшәбездә син булганга Аллаһ Тәгаләгә чиксез рәхмәтле мин. Синең белән горурланам. Тынычлыкта, муллыкта, саулыклы гомерләр биреп, оныкларыбызга сөенешеп яшәргә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Соңгы көннәремә кадәр гомерем синсез үтмәсен иде кадерлем. Әти дип өзелеп торган балаларыбыз, оныкларыбыз, дусларыбыз, якыннарыбыз янәшәсендә картлыгыбызга да парлап күчитбез. Рәхмәт синең шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт ару-талу белмәс беләгеңә, рәхмәт синең нур балкыган күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Бер-беребезгә ныклы терәк, иптәш, сердәш булыйк, давыл яңгырга бирешми гел янәшә торыйк. 60 яшьне күпкә санама, 60 булсын, бары этере. Сәламәтлек, тыныч күңел белән үткәрик калган гомерне. Бергәлекнең кадерләрен белеп һәрчак янәшәмнән атла кадерлем. Аңлап яшик, иңне иңгә куеп, яшәү мизгеленең кадерен. Син киңәшчем минем, таянышым, күңелемнең сүнмәс шатлыгы. Тик исән бул, бердән-берем минем, кирәк түгел миңа артыгы. Ходай бирсен бәрәкәтле тормыш, тыныч картлык безнең гомергә. Гөрләп торган тулы тормыш белән яшик әле шулай гел бергә. Хөрмәтле Сафа Тәүфикович, матур юбилеегыз белән котлап, яраткан тормыш иптәшегез бүләккә җыр да юллый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы терәгем, син булганыга күрә янәшәмдә тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдә. Бармы тагын берәү синең кебек, минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас
саклый белгәнгәме, шулук хисләр миндә сакланган, ярый әле сине миңа кадәр җирдә бер кем эзләп тапмаган. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә, син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер кемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә, син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер кемдән. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине бер кемдән, итә алмас мине бер кемдән. Дәвам итеп, кызыгыз Эльвира яраткан ыныгыгыз Энҗе язган котлау сәламендә укып китәсем килә. Әтиләр еш кына бу тормышта әниләрнең ышыгында калалар. Әйе, әниләргә җырларны да, шигырьләрне дә багышлап күбрәк язалар. Ләкин әти дигән кешеләр, алар әниләр белән бер рәттән безнең хакта кайгыртып, безнең өчен җаннарын кызганмыйча, саулыклары, вакытлары белән санашмыйча хезмәт куялар. Балаларым матур үссеннәр дип тырышалар. Безнең әтиебез дә нәкъ шундыйларның берсе. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яши ул. Әтиебез, әниебез өчен бик кадерле, яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе, кулны кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтиебез, яраткан бабакаем, бүген синең матур туган көнең. Гомер бәйрәмең белән котлап, без ихластан сиңа саулыклы, бәхетле, озын гомер телибез. Без олыгайсак та, синең өчен һаман балалар икәнебезне сизәбез. Синең бер карашыңнан бала чактан ук барысын да аңлый идек. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдек. Һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйк, синнән башта хәйр-фатиха һәм киңәш алабыз. Кадерлебез, мең яшә, безнең бәхеткә, әниебез бәхетенә. Туган нигезебезнең утлары озак сүнми янсын, анда безне каршы алыр өчен исән-имин сез булыгыз. Әтиебез ышыгында үстек, нәкъ биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшәяле тагы да. Янәшәңдә сөйгән гомер ярың, тирә-юньдә бала оныклар, бер кайчан да капыламаса иде баш очыңны кара болытлар. Барсы өчен сиңа рәхмәт укып, котлар өчен килдек кунакка. Синең яннарыңнан әти җаным, китеп булмый шул ул озакка. Язсын Раббым озын озак кына бала булып безгә калырга. Газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең тулсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган бүген көн. Кадерле Сафа Тәүфикович, балалыкларыгызның теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер
düşkən deyib üpkələməli yıllarına. Ey bizning üzəgi sinəti, ailə bizning yürəgi sinəti, var bizning dirəgi sinəti, yazmışı biz büləgi sinəti. Ey bizning üzəgi sinəti, ailə bizning yürəgi sinəti, var bizning dirəgi sinəti, yazmışı biz büləgi sinəti. Şayan babaylarının in şayanı, əybət babaylarının əybətə bülək bulsun, əli bu jırıbız onluqlarının siyina rəhmətə. Ey bizning üzəgi sinəti, ailə bizning yürəgi sinəti, var bizning dirəgi sinəti, yazmışı biz büləgi sinəti. Ey bizning üzəgi sinəti, ailə bizning yürəgi sinəti, var bizning dirəgi sinəti, yazmışı biz büləgi sinəti, var bizning dirəgi sinəti, yazmışı biz büləgi sinəti. Юбилей тантанасы уңайыннан якташыбыз Сафа Тәүфик улы Юнусов кытлау сәламнәрен кабул итүне дәвам итә. Бу юлы улы Эльвир, килене Ләйсән, оныгы Аселька да җылы теләкләрен юллыйлар. Гаиләбезнең алтын баганасы, барыбызның олы терәге һәм ярдәмчесе булган кадерле кешебезнең туган көне белән ихластан котлыйбыз. Гомер буе хезмәттә булсаң да, син гаиләң өчен üzülеп яшәдең. Тормышта үз урынымны тапканмын икән, монда синең өлешең бик зур әти. Әни белән бергәләп мине хезмәткә өйрәттегез, кеше иттегез. Хәзер дә безнең өчен янып яшисез. Барысы өчен дә мең рәхмәт әти. Сабыр, искиткеч кешелекле. Һәр көне безне аталарча кайгыртучанлык белән бизәүче, гомер юлын якты илге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебезне хөрмәт итәбез. Сиңа бездән иң зур теләк саулык, әтән сихәтлеге ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңел тынычлыгы. Сәламәт бул кадерлебез, тигезлектә сөенеп, шатланып яшәргә язсын. Асыл ирләр генә үтә алган тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмаз беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратабыз сине, безнең өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Котлы булсын синең юбилеяң. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет күнсен күңел түреңә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә. Алда яңгыраячак җыр Сафа Тәүфикович, яшәеш көндәлегегезгә аеруча матур кәеф истәсен. Бәхетле булып алда да яшәгез. Әти кеше ир баланың терәге таянышы, уртак була һәр бер сире, кайгысы куанышы.
кайгысы куанышы. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Сөйләшсәк тә күңелләр бушап кала. Буй җитсәм дә сиңа әти, киңәшкә мохтаҗ балам, киңәшкә мохтаҗ балам. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Кайтам әле туган йортка, әтиемнең янына. Ир-егетләр хискә саран, тик сине мин сагынам, тик мин сине сагынам. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Бәхетле балачак өчен рәхмәтем әти сиңа. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Иңнәргә терәп яшәек әле бергә. Минем абыем сыманук бик кадерле булган җизнәмне, абыебыз Сафа Тәүфик улы Юнусовны, Иске Кулаткадан Шурина Рафаэль Рафик улы Абдуллин, кызы Айгиза, кызы Диана тормыш иптәше Рафик, оныгы Самир да кытлап, йөрәк төрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен юллыйлар. Кадерле, сөекле, хөрмәтле абыебыз. Бүген син иратлар өчен бик күркәм юбилееңа җитештең. Тормышның бар ягыннан да илгерергә тырышып, сизми калдың 60 яшеңә җиткәнеңне дә. Ләкин саннарың арта барса да, күңелеңдәге булган энергияң, дәртең кимеми. Син һаман да шундый ук яшь һәм эш сөючән булып торасың. Үз язмышыңның гүзәл чәчкәсен, апабыз Гөлфияне очратып, тату уягызны кырган идегез. Инде дистәләгән еллар бергә яшәп, алмадай татлы балаларыгызны тәрбияләп үстердегез. Алар да сезне кабатлап бик акыллы һәм тыйнак балалар булып үстеләр. Бушка әйтми торганнардыр, ир-атның бу тормышта бар ирешүләре хатын-кыз ярдәме белән дип. Әйе, бар олы ир-ат артында Гөлфия апабыз сыман олы хылыклы хатын-кызлар тора. Аңа сиңа аны бәхетле килеш яшәтүегез өчен бүген без бары бишле билгесе генә куяр идек. Сез ыгы-зыгылы тормышта без туганнарыгызга да вакыт табып, һәр вакыт олы күңелле һәм мәрхәмәтле булып яшәп киләсез. Без моның өчен мең рәхмәт укыйбыз. Гомерегезнең алдагы һәр көне дә имин уссын. Барчабызны да елмаюың белән гел сөендерсә идең. Бүгенге бәйрәмең дә күрекле уссын. Теләгебез бүген иң мөһиме саулыкка төренгән озын гомер һәм тау кадәр бәхетләр.
Тиләр өчен бар әйбереңдә бар шикелле якыныбыз. Аллаһы Тәгалә шуннан мәхрүм итмәсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Раббым, алда да ешрак күрешеп, туганнарча аралашып яшәргә насыйплар кылсын иде. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Кытлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым, язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагын да. Апа белән икәүләшеп яшәгез тигез генә. Кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Кытлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек ушыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Хөрмәтле Сафа Тәүфикович, юбилейлы туган көнегез кутлы булсын. Алдагы җырны да тыңларга чакырып калабыз. Гөмерегез булсын, гөмерегез булсын, гөмерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гөмерле. Dostlarınız, yakınlarınız sizni her şak hürmet etsinler. Duvar kanlarınız ötkenden bәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Bağışlana bugün tик сезгә ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр килсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Бу тормышта 100 сум акчаң булганчы 100 дустың булсын диләр. Бу бик дөрес сүзләр.
Безнең дә бер генә булса да бик кадерле гаилә дустыбыз Сафа Тәүфик улы Юнусов һәм аның гаиләсе бар, дип язалар Абдулхак абый һәм Фәрүзә апа, балалары Дания һәм Руслан гаиләләре белән. Сафа ул безнең иң якын, иң ышанычлы дустыбыз. Сафа ул безнең иң якын, иң ышанычлы дустыбыз. Без аның белән озак еллар инде бергә. Бүген инде без бик яхшы беләбез. Әллә нинди очракта да, авыр минутта, катлаулы хәлдә дә ул үзенең мәшәкатьләрен читкә куеп чабып килеп, җилкәсен куяр, ярдәм итәр, киңәшен бирер. Ул дус та якын туганыбыз төсле дә. Һәм безнең өчен бу дуслыгыбыз бик кадерле нәрсә. Шуңа күрә бүген безнең бар гаиләбез үзебезгә нәрсә теләсәк, аңа да шундый теләкләрне телибез. Иң әһәмиятлесе саулык, сәламәтлек. Бар гаиләгезгә бәхет һәм мәхәббәт. Сафа ике баласы өчен бик кадерле әти. Гөлфиясе өчен өзелеп яратучы, кадерле белүче тормыш иптәше. Киләчәктә дә гаиләгездәге җылылык, мәхәббәт тик арта барсын. Иминлек белән шатлык өстәлсен. Оныкларыгыз сезне тик куандырып үссеннәр. Бар эшләрендә дә уңышлар телибез. Без шундый дуска тап булуыбызга бик шат. Әйе, күрешкәч, безнең аралашу өчен сүзләр бетми. Гел Сафаның кәефе күтәренке, гомердә әшәке сүз әйтеп күңел рәнҗетми. Һәр кем килә җиргә бәхет өчен. Эзли, таба, менә үрләргә. Насыйп булсын сиңа канатланып гомер тауларына менәргә. Игелекле булсын гомер минутларың. Яшәүдән дә ямьле ни бар тагын. Булсын сиңа байлык, шатлык булсын, бәхет чишмәләрең һаман тулсын. Борчылма син, әгәр юлларыңда каршылыклар килеп чыксалар. Җирдә сине өзелеп яратучы якын кешеләрең булсалар. 60-ка җиткән чагыңда атла ныграк адымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син, чыгам пенсиягә диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп. Белеп яшә, бар дусларың сине яши хөрмәтләп. Якыннарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөйшән, тормыш җанлы иратлар. Безнең дустыбыз алтын дип сирәк кеше кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Сафа Тәүфикович, дусларыгыз юллаган теләккә шатланып без дә кушылабыз. Әлеге җыр юбилеегызны тагын да матурайтыр дип өметләнәбез. Кояш нуры якты дөнья, ул бит сиңа зур бүләк. Шул бәхетнең хөрмәтенә яңгырасын бу теләк. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Якын итсин туганнарына, дус ишләрең бер булсын. Ходай ярдәмнәре белән эшләрең һәр чак уңсын. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен. Туган көнең улы бәйрәм, һәр кем өчен зур шатлык. Балдыр җирдә матур итеп, үзеңнән моң тик саклык. Туган көнең белән бүген котлыйм сине бәгърем. Яшә дөнья яктысында, белеп аның кадерен.
dünya yaptısında bilip onun kaderi. Tuğan gününü bilen bugün kutlayım seni bağırım. Yaşa dünya yaptısında bilip onun kaderi. Yaşa dünya yaptısında bilip onun kaderi. Bilip onun kaderi.